الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا جسد إلا اثنتين رجل أتاه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار ورجل أتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار Садака, садака Расулуллаһ. Әмма бәгъд. Барча галәмнәрне юктан бар кылучы, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһка, күңел түрләребездән чыккан рәхмәтләребез, шөкерләре, шөкерләребез, олуглауларыбыз ирешеп торса иде. Вә һәм дә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез, хәер догаларыбыз, пәйгамбәрләрнең ахырлысы, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахаба-и кирамнарга, табига табигыннарга, изге бәндәләргә ирешсә иде. Һәм дә инде Алла Тәгалә Субхан Алла Субханаһу ва Тәгалә һәрбарчаларыбызның ошбу дөньяда бәндәчелек белән белеп белми кылган зур һәм кече гөнаһларыбызны, хаталарыбызны, кимчелекләребезне үзенең киң мәгъфирәте белән ярлыкаса, гафу кылса иде. Алла Тәгаләнең рәхмәтендә булып, ике дөнья бәхет сәгадәтләренә дә ирешергә һәрберебезгә дә насыйплардан булса иде. Амин. Инде менә шушы Рамазан аенда күп кенә изгелекләр кылырга омтылабыз. Күп изгелекләр кылырга була. Кем, кемдер, мәсәлән, туганлык җепләрен ныгытырга мөмкин, туганының барып хәлен белергә мөмкин, кемдер садака бирергә, кемдер авыру кешенең хәлен белергә, кемдер кешегә елмаерга, кемдер кешегә ярдәм итәргә, ярдәм кулы сузырга, төрле яклап Коръән укырга, зикер кылырга, дога кылырга, нәфел намазлары укырга, төрле ифтар ашлары үткәрергә, төрле гыйбадәтләр кылырга була. Төрле изгелекләр кылырга була. Кемгә кайсы җайлырак, ул инде шуны эшләргә тырыша. Инде менә шуларның да берсе, менә шушы Рамазан аенда бигрәк тә игътибарлы булырга кирәкле булган сыйфатның, изге гамәлнең берсе турында бүген сөйләшәсем килә. Ул да булса юмартлык. Бер хәдистә тапшырылганча, Кәнә Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям әҗвәдән наси бил хайр. Ва әҗвәдә ма якуну фи шәһри Рамадан. Ягъни сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям турында тапшырыла. Бухари Муслим хәдисләр җыентыгында сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям юмартларның да юмарты булган. Ләкин аның юмартлыгы Рамазан аенда тагын да арткан ул. Иң юмарт вакыты аның Рамазан аенда булган. Шуңа күрә менә бу инде бик урынлы булыр дип уйлыйм бу вәгазьне. Менә шушы юмартлык сыйфаты турында әз генә сөйләшеп узсак Алла бирса. Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә җиткерелгән аятләрен һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән тапшырылган шушы Шушы турында тапшырылган хәдисләрнең берничәсен карап китәрбез. Әл-Бакара сүрәсенең 261 нче аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Мәсәлүл-ләзина юнфикуна әмваләһум фи сәбилиллаһи кәмәсәли хәббәтин әнбәтәт сәб'ә сәнабилә фи кулли сунбуләтин миәтү хәббәһ, валлаһу юдаифу лимән яшә, валлаһу васиун алим. Садакаллаһу азим. Ягъни үзләренең Мәсәлүл ләзина юнфикуна әмваләһум фи сәбилиллаһи кәмәсәли хәббә. Ягъни үзләренең малларыннан, байлыкларыннан Аллаһ юлында өлеш чыгаручыларның мисалы иген, орлык мисалында. Орлык мисалында. Кайчан кеше орлык чәчә, аннан җиде башак. Һәм һәрберсеннән йөзешәр бөртек үсеп чыга. Аллаһы Тәгалә кемгә теләсә, шуңа арттыра. Аллаһ Тәгалә белүче, белүче васиъ. Әл-Бакара сүрәсенең 261 нче аяте булды бу. Менә монда инде үзенә күрә гади аңлатма, менә бу Коръән аятендә. Ләкин шул хәтле нечкә аңлатма, шул хәтле нечкә. Менә уйлап карасаң, орлык мисалында. Кеше никадәр күбрәк иген чәчсә, никадәр күбрәк утыртса, яз көне. Яз көне игенен никадәр күбрәк чәчсә, мәсәлән, бәрәңге күзәнәген күбрәк утыртсаң, бер чиләк утыртсаң, мәсәлән, э, анда күпме, бер капчык җыеп аласың, мәсәлән. Ә бит 10 чиләк утырсаң, димәк, син э, тагын да теге Алла Тәгалә шул хәтле арттыра дигән сүз. Анда инде теге счетлап чыгармадым, ничә чиләктән ничә капчык чыга икәнен. Ләкин э, һәрбер кеше чамалый. Әгәр дә бер чиләк утыртсаң, шуның хәтле чыга. Әгәр дә ун чиләк утыртсаң, шуның хәтле җыеп аласың. Анда ул әллә ничә тапкыр тапкырлана инде. 100 чиләк утырсаң, тагын да күбрәк җыеп аласың. То есть шуның кебек менә хәзер безнең яз көне. Без монда бу дөньяда яз яз белән чагыштырырга була. Безнең хәзер иген чәчә торган вакытлар вакытыбыз. Орлык, орлык чәчә торган вакытыбыз шушы дөньяда, изгелек орлыклары. Аны җыеп алу безнең инде көз көне кебек була, ул безнең инде ахирәт тормышында. Шушы чәчкән орлыкларыбызның, кылган гамәлләребезнең нәтиҗәсен без күрәчәкбез ахирәт көнендә. Шуңа күрә инде ни чәчсәң, шуны утыртырсың, шуны урырсың. Ни чәчсәң, шуны урырсың дигән Татар халкында мәкаль бар. Бик мәгънәле, тирән мәгънәле мәкаль. Аны инде икенче төрле менә әйтергә була, безнең э, темага туры китереп, никадәр күбрәк чәчсәң, шул хәтле күбрәк урырсың, иншалла, ахирәт көнендә. Шуңа күрә Алла Тәгалә биргән малларыбыздан өлеш чыгарсак, Алла Тәгалә бездән разый була. Ни өчен соң шул хәтле югары дәрәҗәдә мал, мал тарату Алла Тәгалә юлында? Чөнки малны табу өчен кеше көнен-төнен эшли. Кеше үзенең вакытын, үзенең көчен, үзенең гаиләсе белән булган вакытын сарыф итә. Ягъни гаиләсе белән утыра алмый, чөнки аңа эшләргә кирәк. Үзенең э, йоклап ята алмый, чөнки аңа эшкә барырга кирәк. Эшкә бармаса, ул инде, ягъни үзенең вакытын, үзенең тормышын ул менә шушы акчага алыштыра. Син үзеңнең вакытыңны сатасың акчага. Күпмедер вакыт өчен, күпмедер эш хакы аласың. Шуңа күрә менә син үзеңнең бөтен булган тормышың үзең белән корбан иткән кебек килеп чыга. Шуңа күрә ул инде бик кадерле килеп чыга менә сиңа шушы булган акча, мал, мөлкәт, байлык. Шуңа күрә менә шушы кем дә кем Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, анда бит ул үзе үзенә кирәкмәгәнгә өләшми, ул бит Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен өләшә. Анда аятьләрдә дә килә, үзләре шуны яратуына карамастан өләшүчеләр дип килә бит инде. Шуңа күрә э, кеше бит өләшми үзенә кирәк булмаганга. Кеше үзенә кирәк кирәк булса да, кардәшемә дә кирәктер дип, Аллаһ Тәгалә ризалыгына омтылыйм дип, э, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы бәлки миңа шуның бер шуның аркылы ирешер дип, аты кеше инде тырыша. Шуңа күрә дә аның дәрәҗәсе бик югары. Һәм инде Менә моның дәрәҗәсе турында бер хәдисне искә аласым килә. Нинди дәрәҗәсен? Нинди дәрәҗә турында сүз бара? عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما مسلم كس أيما مسلم كسى مسلما ثوبا على عري كساه الله من خدر الجنة وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله من ثمار الجنة وأيما مسلم مسلم سقى مسلما على ظمأ سقاه الله من من الرحيق المختوم رواه أبو داود داود يعني Әбу Дауд хәдисләр җыентыгында. Әгәр мөселман кешесе киемгә булган киемгә мохтаҗ булган мөселманны киендерсә, Аллаһы Тәгалә аны, аның үзен яшел дип килә инде монда, яшел киемгә, яшел җәннәт киеменә киендерер. Әгәр мөселман кешесе ач мөселманны ашатса, нәхәр Рамазан аенда бигрәк тә бит инде актуаль менә шушы ач мөселманны. Башка вакытта кайчан ач булабыз без? Әлхәмдүлилләһ, бүгенгесе көндә э, кеше инде үзенә күрә барыбер әзме-күпме бай яши, ашарга гына таба. Әлхәмдүлилләһ, әгәр дә инде теге кайсы бер очракларны алмасак, Кеше сау-сәламәт булса, тырышса, кешегә эшләргә мөмкинчелек бар бүгенгесе көндә, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә башка вакытта кайчан син ач мөселманны әле табасың? Ә менә Рамазан аенда ифтар кылган вакытта кеше ач була, ач була менә. Шуңа күрә инде менә үзенә күрә Һәм инде ифтар турында бит тагын бер өстәмә хәдис әле безне шатландыра торган хәдис бар. Әгәр дә ифтар кылдырсаң мөселман кешесенә, аның тоткан розасының савабы сиңа да языла. Үзенә кимемәгән халәт килеш. Шуңа күрә инде менә шушы Рамазан айларында шушындый ансына да юмартлык кирәк. Ифтар кылдырып булмый юмарт булмасаң. Чөнки бүген инде бүгенге көндә һәрберебез белә, бүген бигрәк тә кеше ашатам дисәң, инде продукциясе дә кыйбат. Шуңа күрә кешенең күңелен күрер өчен күбрәк аласы килә, күбрәк әзерлисе килә. Шуңа күрә бу да юмартлыкны таләп итә, әлбәттә. Саран кеше ифтар ашлары үткәрә алмый. Һәм инде әйтелә, әгәр дә мөселман кешесе ач мөселманны ашатса, Аллаһ Раббыбыз аның үзен җәннәт җимешләре белән ашатыр. Һәм әгәр мөселман кешесе сусаган мөселманны эчертсә, Аллаһ Тәгалә үзен җәннәт шәрабыннан эчерер. Менә шундый бик тирән мәгънәле, эчтәлекле хәдис, әлхәмдүлилләһ, безне шатландыра торган хәдис. Икенче бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Әс-сахию, әс-сахию карибун миналлаһ, карибун минәл җәннә, карибун минән нас, бәгыйдун минән нар. Вәл бәхилу бәгыйдун миналлаһ, бәгыйдун минәл җәннә, бәгыйдун минән нас вә карибун минән нар. Вәл җаһилу сәхию әхәббу иләллаһи, вәл җаһилу сәхию әхәббу иләллаһи минәл абидил минәл абидин бәхил. Әт-Тирмизи хәдисләр җыентыгында тапшырыла ошбу хәдис. Әбу Хурайра радыяллаһу анһудан тапшырыла, Дөреслектә, юмарт кеше Аллаһы Тәгаләгә, аның җәннәтенә һәм кешеләргә якын. Ягъни аны кешеләр дә ярата, Аллаһ Тәгалә дә ярата, Аллаһ Тәгаләнең яратуы аркылы ул инде җәннәткә дә ирешә, якын, якыная. Ләкин бәгыйдун минән нар. Ләкин ул инде уттан, ут газабыннан ерак. Һәм киресенчә, әл бәхилу, ягъни саран кеше, бәгыйдун миналлаһ, ул Аллаһтан ерак, бәгыйдун минәл җәннә, ул кеш ул җәннәттән ерак, бәгыйдун минән нас, ул кешеләрдән ерак, карибун минән нар. Һәм инде ул уттан, утка якын, ягъни Алла Тәгаләнең ачуына якын. Монда инде дәвамы бар, әлбәттә, ләкин менә шушысы безгә җитәр. Ягъни менә бу да, бу да инде безгә күрсәтә, никадәр Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә юмарт кешене ярата. Һәм инде тагын бер аятны генә искә аласым килә. Алла Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир рахманир рахим. Һумуллазина якулуна ла тунфику аля ман инда расулиллахи хатта янфадду валиллахи хазаинус самавати вал арди валакиннал мунафикина ла яфкахун. Садакаллахул азим. Ягъни алар әйтәләр ди, ла тунфику, ягъни мунафиклар турында сүз бара, иманнары йөрәкләренә үтеп кермәгән кешеләр турында сүз бара, алар әйтәләр, ла тунфику аля ман инда расулиллахи хатта янфадду. Ягъни бер нәрсә дә таратмагыз, бер нәрсә дә бирмәгез шул кешеләргә, кайсылары пәйгамбәребез янында. Пәйгамбәребез янында аңа булыша торган кешеләр өчен бер нәрсә дә таратмагыз дип әйтәләр ди. Валиллахи хазаинус самавати вал ард. Менә монда инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Валиллахи хазаинус самавати, ягъни чынлыкта бит бөтен байлык, байлык капкаларының ачкычы Бөтен күкләрнең, күкләрдәге, җирдәге байлыкның ачкы, байлык капкаларының ачкычы Валиллахи, Аллаһта. Валакиннал мунафикина ла яфкахун. Ләкин мунафиклар моны белмиләр ди, моны аңламыйлар ди. Менә шуңа күрә без инде аңлыйбыз, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләдә, Аллаһ Тәгаләгә иман китерүчеләр, Аллаһ Тәгаләгә инанып, таянып, ышанып яшәүчеләр аңлыйбыз, чынлыкта бөтен байлыкның ачкычы Аллаһта. Шуңа күрә, әгәр дә сиңа акча җитми икән, әгәр дә сиңа байлык җитми икән, яшәргә мөмкинчелегең юк икән, иң беренче чиратта, әлбәттә, кулларыңны күтәреп, тәһәҗҗүд намазында, менә Рамазан айларында, Аллаһы Тәгаләдән сора. Хәерле хәләл кәсепләр, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына китерүче байлыклар, муллыклар, нигъмәтләр, иминлекләр. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сиңа бирә икән, әлхәмдүлилләһ. Әгәр дә бирми икән, ул инде безгә болай да биргән, әлхәмдүлилләһ, сау-сәламәт икән, гаиләң бар икән, йөрергә машинаң бар икән, ашарга ризыгың, эчәргә суың бар икән, без инде бай дигән сүз. Киенергә киемең бар икән, без инде бай дигән сүз. Әгәр дә без башкалар белән чагыштырсак, әлбәттә, безгә җитми. Теге, теге кешедә күбрәк, бу кешедә болайрак дип яшәсәк, әлбәттә, безгә җитми. Шуңа күрә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм дә үзеңнән астагыларга карап шөкер итәргә кушкан. Үзеңнән югарыда булганга карап көнләшергә түгел, үзеңнең аста, үзеңнән түбән дәрәҗәдәгә булган кешегә карап шөкер итәргә кушкан. Монда инде аннан көлергә, аннан мыскыл итәргә дип аңларга ярамый. Монда шөкер итү өчен сүз бара, турында сүз бара. Син аңа ярдәм итәсең, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәсең. Менә шуның турында сүз бара. Шуңа күрә, шуңа күрә дә инде Аллаһка шөкер, безнең бүген барсы да бар, барсы да әйбәт. Инде Аллаһ Тәгалә менә илгә көнгә тынычлыклар бирсен. Менә шушы сугыш фетнәләре, төрле афәтләр, э, низаглар, фетнәләр тынычлансын иде, илгә көнгә тынычлыклар урнашсын. Үзебез балаларыбызны, оныкларыбызны тәрбияләп, шатланып, куанып, шушы мәчетләребезгә йөреп, гыйбадәтләребезне тыныч күңел белән, ихлас, ихлас күңел белән башкарып, менә шулай шөкер итеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйплардан әйләсен. Аллаһ Тәгалә көткән-көтмәгән җирләрдән хәерле хәләл кәсепләрен, байлыкларын, муллыкларын насыйп итсен. Һәм, һәм дә инде шушы байлыгына күрә дә юмартлыгын да күңелебезгә урнаштырсын. Менә шушы юмартлы, юмарт булган кешеләр аркасында кем, кемдер, кемгәдер ризык барып ирешә. Кемгә кайчандыр мәчет, каядыр мәчет төзелә. Менә безнең дә Аллага шөкер Чаллы, Чаллы шәһәрендә беләбез, Чаллы, Чаллының үзәк мәчете, Җәмигъ мәчете төзелеп килә. Ул бит инде менә шушы юмарт кешеләр аркылы төзелә торган гамәл булып тора, әлхәмдүлилләһ. Әгәр дә кеше белсә иде, менә шушы юмартлыкның нәтиҗәсе үзенә артыгы белән хәерле икәнен белсә иде, әлбәттә, һәрберебез тырышыр идек менә шушы мәчет төзелешләренә, кешегә ярдәм кулы сузуга һәм башка менә шундый ифтар ашлары үткәрергә өлешебезне кертергә һәрберебез дә омтылыр идек, бигрәк тә менә шушы Рамазан айларында. Һәм инде тагын бер генә хәдисне укып китәм дә, шуның белән вәгазьне тәмамлармын иншалла. Хәдисләрнең берсендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ла хад ла хасада илля фи итhnатайн". Ике кешегә карата гына көнләшергә була. Пәйгамбәребез көнләшергә э, рөхсәт итте ике кешегә карата. Монда инде ак көнләшү турында, кара көнләшү турында сүз бармый, ак көнләшү турында сүз бара. Раҗулун атаһуллаһул Куръана фәһуә ятлуһу анаәл ләйли вә анаән нәһар. Беренчесе, Раҗулун атаһуллаһул Куръан. Кемгә Аллаһ Тәгалә Коръән гыйлеме биргән. Һәм ул аны вә вә фәһуә ятлуһу анаәл ләйли вә анаән нәһар. Һәм ул аны көннәрен һәм төннәрен укый. Менә бу көнләш кешедән көнләшергә була. Ак көнләшү белән. Аны уздырырга омтылырга була. Ярышырга була үзара. Әйдә мин күбрәк укыйм дип, бу кешедән уздырыйм әле дип тырышырга була. Һәм инде икенчесе, Ва раҗулун атаһуллаһу малан фәһуа юнфикуху ана'ал ләйли ва ана'ан наһар. Ягъни икенчесе инде Раҗулун атаһуллаһу малан. Кемгә Аллаһы Тәгалә мал биргән, кемгә Аллаһ Тәгалә байлык биргән, вә һуә юнфикуху ана'ал-ләйли вә ана'ан-наһар. Һәм ул аны көннәрен һәм төннәрен Аллаһ юлында сарыф итә, тарата. Менә шушы көн кешеләргә көнләшергә була. Инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, менә шушы Коръән айларында Коръәннәрне күбрәк укырга, аны ятларга, аның буенча гамәл кылырга, аның өстеннән фикерләнергә, Коръән буенча яшәргә, аны күбрәк укырга, Коръән хәтемнәр кылырга һәм дә инде булган байлыкларыбызны, бигрәк тә менә шушы Рамазан айларында үзебездән өлеш чыгарырга. Монда инде сүз бармый, бөтен байлыкны биреп бетерү турында сүз бармый. Һәрбер кеше үзенә нәтиҗә ясый. Мин, мәсәлән, 10 меңне тарата алам Рамазан аенда. Яки мин, мәсәлән, 5 меңне тарата алам Рамазан аенда. Яки мин, мәсәлән, 50 меңне тарата алам Рамазан аенда. Мин 500 меңне тарата алам Рамазан аенда. Һәрбер кешенең үзенең дәрәҗәсе. Менә шушы билгеләп куя да шушы сумманы һәм аны инде көн саен, бигрәк тә Рамазан аеның соңгы 10 көнендә, кичләрен бигрәк тә таратырга кирәк. Ягъни бер тапкыр гына түгел, менә бер тапкыр тоттың да 5 меңне бирдең түгел, ә инде аны шушы бүлгәләп куярга да, шушы бүлгәләгән өлешен һәр көнне биреп барсаң, Рамазан аенда көннәрен һәм төннәрен акчаны, малны сарыф итүчеләр җөмләсендә булырга. мөмкин булыр, иншалла. Алла Тәгалә кылган гамәлләребезне кабул итсен, Алла Тәгалә ризалыгында булып, куанып, шатланып, изге гамәлләр кылып, шушы Рамазан айларыбызны үткәрергә һәм дә киләсе Рамазаннарга да шулай ирешеп, вәгазьләр тыңлап, изге гамәлләр кылып, куанып, шатланып яшәргә насыйплардан әйләсен. Амин. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.